Исәнмісіз, турдан тур эфирде Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Халал номерлардан алып, татар тағамнарына қадар. По гостиницам, по коллективным средствам размещения, я могу сказать, что они практически на 100% готовы. Футбол бойынша дүния чемпионатына Қазанда қунақханалар не қадар әзір? Айза Шаймарданов. Түрелер һәм депутатлар узған йыл күп мақша эшләгән. Бу рейтингтан қарағанда Дәүләт Советы депутатлары иң бай депутатлар булып чыга. Ни өчен 18 кеше декларация тутырудан баш тарткан? Тулырақ Гүзәл Әлимова. Чаллы халкы жиңү көненә эленгән плакаттан ояла. Есть люди, которые принимали эту работу. Ни өчен? Гөлнәс Сәйфетдинова шул хакта. Бейк Ватан соғышы ветераннары әсерлікті бұлышылар Ленинград қомалышында яшаушылар фидақар қызмет үшін медалі білен бүлекленешек. Бүгін президент Рустам Миңнеханов шундай қорар қабыл етті. Қазір республикада 46 мың ветеран яшай. Бейрам алдынан оларды нешік етіп құтлайлар. 9 май Татарстанда нешік ұзашақ. Бүгін бейрам программасын илан еттілер. Оны қазір Нияз Рахманда біле. Бәйрәмгә кадәр санаулы көннәр бар, ләкин Нурлаты яшәүче Каима абый белән Мәрйема Пасамигуллиннар тәрәзәдән карап кунакларны көтә. Район башкарма комитеты вәкилләре сугышта бер аягын югалткан 93 яшьлек ветеранны һәм аның хатынын җиңүнең 73 еллыгы белән котларга килә. Президент исеменнән тәбрикләү хаты өлкәннәрнең күңелләрен эретә. Яшьләр тыныч яшәсеннәр, илләр киткәннәр тыныч булсыннар, сугыш бәләкәте күрмәсеннәр иде инде беренчедә. Котлау сүзләренә генә түгел, ветераннар әсирдә булучылар Ленинград блокадасына эләгүчеләр быел Татарстанның фидакар хезмәт медале белән бүләкләнәчәк. Бу президент бүләге. Медалью. Республики Татарстан. Бу ауыр көннәрне үзләре аша үткәргән, кишергән кешеләргә зур рәхмәт хисе белдерәм. Әлеге медальләр республикада 30 августка кадәр тапшырылачак. Гадәттәгечә төп бәйрәм чаралары Казанда мең еллык мәйданында узачак. Инде монда бүгеннән менә сәхнәне кора башладылар. Шунысын әйтергә кирәк. Төп чаралар иртәнге сәгать 10-да старт ала. Башта монда театрлаштырылган чаралар узачак. Аннары исә бәйрәм парады. Шулай ук беренче тапкыр быел мең еллык мәйданга 34 танкы да чыгачак. Инде бүгеннән монда юллар ябылачак, чөнки парад репетициясе көн саен диярлек мең еллык байданда уза. Бүгеннә 5 майга кадәр кичке сәгать 10-га кадәр, 7-се көнне иртәнге 9-дан көндезге 1-гә кадәр, 8 май көнне иртәнге 6-дан төнге сәгать 1-гә кадәр юллар ябык булачак. Йөкүди хезмәткәрләре бәйрәмгә чыкканда җәмәгать транспортын сайлауны киңәш итә. Бик кирәк нәрсә дип санамыйм. Чөнки нәрсә дисәң дә, ограничениеләр булачак, юл йөрү ябылачак. Инде үз транспортын барлап төртүлеп монда бәрелеп сугылып йөргәнче, җәмәгать транспортына утырасыз да, трамвай, троллейбус, метро белән рәхәтләнеп бәйрәм урнына киләсез. Җәмәгать тәртибен 5000-нан артык хезмәткәр саклаячак. Кабыл үлемсез полк сафына кабаттан 120 мең кеше чыгар дип көтелә. Маршруты шул ук Карл Маркс һәм Максим Горький урамнары шотыннан алып мең еллык мәйданына кадәр. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңалыклар каналы. Қазанның мың еллық майданында жиңу парадының бірінші репетициясы уздауында қатнашушылар майданға шықты, шылай ұқ техникада кетірілді. Бұл парадта 2000-ан артық хәрби кадет мәктәп оқушылары қатнаша. Хәрби техника соны 14 болашақ. Олар арасында уникаль танклар һәм катюша болар күтілі. Жиңу көненә эленгән зур плакатны Чаллы халкы оят дип атый һәм алып ташлауны сорый. Шәһәрдә яшәүчеләр 10-24 йортка эленгән тактада Венгрия флагын күреп ала. Уртадагы йылдызны да Советлар Союзыныкы түгел, Американыкы диләр. Кемдер дизайнерларны, кемдер кабул итеп алучыларны гаепли. Тарихчылар Чаллы халкы белән килешәме? Безнең репортаж. Чаллының 10-нчы комплексында яшәүчеләрне бәйрәм белән котлыйлар, әммә артык тырышып җибәргәннәрме Татарстан әлемендәге төсләрнең урыннарын алыштыралар. Яшел белән кызыл алышынып, СССРның Бөек Ватан сугышындагы дошманы Венгрия әлеме барлыкка килә. Моны беренче булып Елена Портнова күреп алган. Я не говорю, что надо кого-то за это прям. Моның өчен кемнедер җәзага тартырга кирәк дип уйламыйм, һәр кем хаталана. Әммә бу эшне кабул итеп алучылар бар бит. Алар республика әлеменең нинди төсләрдә булуын белергә тиеш бит инде. Бу баннерның шәһәрдә җиңү парады узатырган мәйдан қорап тұруы аңа иқтибарыны тоғында арттыра. Янәшәдә бәйрәм символикасы ясалған тоғын 2 бина бар, оларда әлем дүрес ясалған. Көпшілік хатаны көрмей. Не знаю, что-то не обращал внимания. Я знаю, что зеленый есть. Белый, зеленый, красный. Да? Зеленый, белый, красный. Кайберәүләр баннердагы йылдызда да хилафлык тапкан, янәсе ул Америка армиясы флагына охшаш, ләкин тарихчылар монда борчылар урын тапмый.
изображение звезды героя Советского Союза. Советлар Союза героинын йылдызы нәк шундай, геройлар нәк шундай йылдыз тағып йөргән урак, шүкешсез. Бу йылдызга карата минем бер генә шигем дә юк. Әгәр яшьләр белми икән, бу аларның гаебе түгел. Укытучылары шундай булган, тиешенчә өйрәтмәгәнбез. Җирле хакимияте ничек шундай хата китүен аңлата алмадылар, әмма аны бүген үк төзәткәннәр инде йортларына бизәү белән шөгыльләнүче компанияны үз хисабына башкарган. Бу хәл буенча чаралар күрелде, әлемдә киткән хатаны төзәттеләр, баннерны алыштырып куйдылар. Баннерны яңарттылар, яңартуын, әмма бу вакыйга ике әйберне аерым ачык күрсәтте. Беренчедән символларны белмәгән буын үсә, икенчедән мондый әйберләргә битараф калмаучылар бар. Чаллы телевидениесе белән берлектә Гөлнас Сәйфетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңалыклар Сыр каналы. Дөнья чемпионатына әзерлек тәмамланып килә, бу хакта бүген Россия президенты Владимир Путин белдерде. Илбашы Россия 2018 уйыштыру комитетының күзәтчелек советы утырышын жиды. Очрашу Сочида уза. Президент уйнар узачак төбәк башлыклары алдында торган бурычларын атады. Бу шәһәрләрне тәртипкә китерү, кунаклар өчен уңайлы шартлар булдыру, медицина ярдәмен вакытында һәм сыйфатлы итеп күрсәтү мөмкинлеген оештыру. Подготовка к чемпионату мира по футболу, который в этом году принимает наша страна, практически завершена. Россия к турниру готова. Сделано очень много. Наступает самый ответственный этап точечной настройки всех механизмов, задействованных в процессе проведения мирового первенства. Очрашуда ФИФА президенты Джани Инфантино да катнашты. Ул оештыру комитеты төбәкләр волонтерларга тырыш хезмәте өчен рәхмәт әйтте. Без футболдагы кебек бер команда булып эшләбез. Россия футбол чемпионаты тарихында иң матур чемпионат уздыра ала, диде ул. Мин 20 ел спорт ярышларын оештыру эшләре белән шөгыльләнәм. Сезнең тырышлык һәм профессионаллык уникаль. Без бергә бу чемпионатны иң яхшысы итеп уздырачакбыз. Бүгін чемпионатқа әзірлік мәселелері хақында Татарстан президенті қотнашында ұзған именлік советі отырышында да сөйлештілер. Жиын Қазан арена стадионында ұза. Біз финиш сызығына шықтық, турнирні юғары дәрежеде ұйыштырға керек. Біз қотнашушылар шәһәр қунақлары именлігі үшін жауап береміз. Әгер проблемалар қолай екен, оларыны кешікместен хәл ету мүхим, дейді Рүстем Миңнеханов. Жителей города безопасности дорожного движения, обеспечению устойчивого энергоснабжения, надежному функционированию промышленных предприятий. Поддержание эпидемиологического благополучия, а также в части информационной безопасности. В то же время остался ряд проблемных вопросов. Наша задача определить имеющиеся недоработки и найти пути их решения. Дөнья чемпионатына кунаханәләр 100%-ка әзер, кайберләрендә махсус хәләл номерлар барлыкка киләчәк. Футбол айында Казанга 200 мең турист килер дип көтлә, моны хәдер кеше кунаханәләр генә сыйдыра алмый. Шуңа да шәһәр халкы үз фатирларын арендага тапшырмакчы. Бәяләр күпмегә күтәреләчәк, тулырак Айзат Шаймарданов. Отельләрдә номерлар инде калмаган диярлек. 90%-ында бронь кунакханәләр кайсы ил кунакларын каршы алуга карап махсус әзерләнә. Мәсәлән, Казанда Ираннан җанатарлар күп булачак. Шуңа да 8 отельдә хәләл ризык әзерләячәкләр. Это естественно блюдо халяль, которое приготовлено специальной посуде. Хәләл ризыклар махсус савыт-сабада әзерләнәчәк һәм без махсус пешекче тотачакбыз. Ә менә бу хәләл номер башка номерлардан аның төп аермасы монда бернинди алкоголь дә юк, ә менә картиналарда бары тек табигать күренеше генә, хайван һәм кешеләр сурәте бернинди урын алмаган. Шулай ук бердә намаз кылучыларга менә шушындай намазлык бар, шул исәптән Коръан да бар, кичкенә Коръан һәм менә монда кыйбла тарафын күрсәткән билге дә урын алган. Бүген Казанда 196 кунакхана хостеллар бар. Алар барысы да халыкара классификация үткән. Нәтиҗәдә 5 йолдызлы отельләр 3, 4 йолдызлылары 21, 3 йолдызлы 33 отель бар. Я могу сказать, что они практически на 100% готовы. Кунакханалар бүген 100%-ка әзер дияргә була. Хәзер алар мәгълүмат урнаштыру һәм персоналлар әзерләү өчен тәмамлап киләләр. Стандарт номер уртача 16 мең сум торачак. Казандагы кунакханалар бер юлы 15 мең кешене генә кабул итә ала. Бер айлык чемпионат вакытында Казанда 200 мең туристны көтәләр. Шуңа да җанатарларга шәһәр халкы үз фатирларын арендага бирмәкче. Интернетта игланнар ишәйде, кайберәүләре фатирын 100-200 мең сумга кадәр куя. Человек сам принимает решение. Монда һәр кем үзе хәл итә. Иң мөһиме килешү төзергә, керемнән салым түләргә һәм миграция хезмәте аша кунакларны теркәргә кирәк. Кунакханәләрнең күпчелеге ашханәләрдә татар тәм-томнарын тәкъдим итәчәк. Швед столы янында өч пычма, кыстывый, гүбәдиядән дә авыз итеп булачак. Айза Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Яңалыклар Сыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Аларның айга менәсе килә. Очучы булырга мәктәптән өйрәнәләр.
Мин летчик булырга телим. Булашак ошучыларның дохи ошучылар белән ошрашуын Фериза Мәжитова күзәтте. Әйде ТНВ-ға проектының финалына шығушылар исемлігі белгілі болды. Эмоциональдік дәрежесі, шулай ол біздің үшін бік мүйім болды енді сүйлі әбдерінің. Шиста болу, мотор болу. Кімнер олар ТНВ гранты үшін ярышашақ олты ұқушы. Айгел Бәдірдинова репортажында. Татарстанның яңа мәдәният министры исеме белгілі болды. Бұл вазифаны хәзер Ирада Әйупова башқарашақ. Элек ол Татарстанның архив эшләре буенча дәүләт комитетын җитәкләйде. Бүген Рөстәм Миңнеханов Ирада Әйупованы Татарстанның мәдәният министры итеп билгеләргә дигән карарга кул куйды. Яңа җитәкчене коллективка премьер-министр Алексей Песошин тәкъдим итте. Ирада Әйупова тумышы белән Бакудан инженер-математик, юрист белгечлекләре буенча белеме бар. 2000-нче еллардан эшмәкәрлек, икътисад тармакларында да эшли. 2011-нче елдан алып мәдәният министры урынбасары, соңгы 2 елда архив комитетын җитәкләде. Башка хәбәрләргә бүген җәмәгатьчелек Тимур Акуловны соңгы юлга озатты. Дәүләт думасының 6-нчы чакырылыш депутаты, Татарстан президентының элеккеге ярдәмчесе, танылган дипломат 65 яшендә озак авырудан соң вафат. Мәрхүм белән хушлашырга бүген йөзләгән кеше җыелды. Татарстанлылар күңеленә ул нинди хатирәләр белән кереп калачак? Кешеләрне берләштерү сәләте булган аның бүген дә берләшеп зур шәхес белән хушлашырга килделәр. Шин профессионал, белемле, оста җитәкче булу белән бер рәттән аның кешелекле булуын аерым билгеләп узалар. Шул шартлы кешеләрне ярата торган. Бу аерым бер сифат. Шикилләр белән мәгълүматлар урнаштыру мин әйтер идем теориясының әзерлекле булу белән. Безгә бу Әрсіңін айткәнді, дәулет структурасын барлыққа кетергә нық ярдәм итте. Өсенің иң тирән ізін халыққа хызмәт етудә тормышыбызда деп әйтерейдім. Бик зур рахмәт сиңа, Өрлеш, мұның үшін. Бүтін халыққа есебінен, барыбыз есебінен де. Аны республиканың тышқы эшләр министры дип тә йөртәләр иде. Тимур Акулов чит илләр белән элемтәләр урнаштыру, Татарстанны бар дөньяга таныту, аны ишеттерү өчен башлап йөрүчеләрнең берсе. 1991-2012 елларда Татарстан президенты ярдәмчесе вазифасын башкара. 1995 елдан президентның тышқы элемтәләр департаментын җитәкли. Рус, татар, инглиз, гарәп, үзбәк телләрендә сөйләшкән һәм һәрчак уртак тел таба белгән. Он подставил себе, подбирал команду. Ол үзіне тең команда туплай білді. Оны бір сөзден оңлылар иде. Ерте кетті. Ол әлі көплерді ешерге, ішлерге үйрете олар иде. Қызғаныш. Татарстан үкімет үшін оның қолығыра ішлерін бірінші кіші боларақ ішлерге оңа насип болды. Ол аны әтлішніға. Ауыр сөйләшүләрдә булган аның гомерендә безнең эшүчеләр Кандагарда әсирлеккә эләккәч, ул аларны азат итү буенча сөйләшүләрдә катнаша. Я говорю, ну ладно, ребят, тогда начнем так. Вы мусульмане, талибы, я мусульманин, знающий арабский язык, давайте будем говорить на языке Корана. И начал говорить по-арабски. Это их остановило. И потом три часа я сидел, говорил по-арабски. 28 мәртәбе бардылар янына, душманнарның арасына. Бір күнне дә бір барғанда да алдан білмейші, өзі есен қала ма, аны өзін шығаралар ма? Әсірлікке әлекен экипажға істеп күн аны қалдырмайлар ма? Тоғын бірнеше миллион тоғын ішік нәрсе деп сұрап, ұқшады сұрап. Оңа қорамастан, 28 мәртебе барды. Әмі хал етті проблемы. Самое большое качество, которое мне мама смогла привить, это чувство ответственности. Чувство ответственности не только за себя, но и за других людей. Йөзендә йылмаю, күңелендә яқтылық иде диләр. Тимур Акулов күңелләрдә нәқ шундый булып истә калачак. Мәрхүмне Иске Татар зиратында җирләделәр. Татарстанда иң бай түрәләр кемнәр бүген аны Кремльдә игълан иттеләр. 30 апрельдә декларация тапшыру вакыты чыкты. Аны Дума һәм Дәүләт Советы депутатлары, хөкүмәт әгъзалары, президент аппараты вәкилләре, район башлыклары тапшырган. Ә 18 кеше кремнәрен күрсәтүдән баш тарткан. Алар кайсы районнардан һәм аларда нәрсә көтә? Барс хакында да Үзәл Әлимова.
Быйыл президент исеменә 7700-дән артык белешмә юлланган Рөстәм Миңнеханов моны шәхси контролендә тота. Түрәләрнең кременә кагылышлы сораулар булса, документлар ришвәтчелеккә каршы көрәш комиссиясына юллана. Президент үзе дә декларация тутырган. За 2017 год составил 7 миллионов 717 елда Татарстан президентының декларация кремнәре 7 766 776 сум 45 тиен тәшкил иткән. Президентның хатынның кремнәре 137 443 911 тиен. Кемнең кереме иң күбе рейтинг башында торган 5 кешене атадылар. Дәүләт думасыннан Айрат Хәйруллинның 168 миллион, Ирек Богуславский, Әлфия Кагогина, Айрат Фәррахов һәм Александр Сидякин. Дәүләт советы депутатларыннан Альберт Фәхрдинов 604 миллион, Фуат Комаров 427, Вячеслав Зубарев 407 миллион сум, Наил Маганов 138 миллион сум керем алган. Бу рейтингтан караганда Дәүләт советы депутатлары иң бай депутатлар булып чыга. Ну, мына ничек карарга кирәк? Дәүләт советы депутатлары алар бит ике формада эшлиләр. Постоянная основа, не постоянная основа. Мына постоянная основада эшләүчеләр аларның декларациядагы акчалары бик аз дип әйтербез инде. Булардан караганда. Буларның бит инде иң төп эшләре ул завод директоры. Декларация тутырганда хезмәт хакыгына түгел милек сатып кергән акчада күрсәтелә. Хөкүмәт вәкилләре арасында беренчелек Ольга Ритько, Василь Шайхразиев, Равил Кузюровларда, район башлыклары исемлегендә Илсур Метшин, Марат Жаббаров, Айдар Метшиннар. Республикада 18 түрәт декларация тутырудан бөтенләй баш тарта. Алар хәзер эштән азат ителә. Порядка 6 человек в Нижнекамске. 16 түбән Камадан, 3 кеше Тәтеш районнан, 4-се Мөслимнән һәм 1-р кеше Балык бистәсе, Азнакай, Әлмәт, Менделес, Аксубай районнарыннан. 37 кеше декларация тутырганда техник хата жиберген, аны төзәтү өчен аларның бер ай вакыты бар. 2017 елгы декларация нәтиҗәләре буенча кайбер түрәләрнең документлары, белешмә кагазлары коррупциягә каршы көрәш комиссиясенә җибәрелгән. Әлегә кемнәр алар, ничә кеше, төгәл мәгълүмат юк. Нәтиҗәләрне соңрак игълан итәчәкләр. Гүзәл Әлимова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Казанда балаларны үскәч ашучы булырга кечкенәдән үк әзерлиләр. Тулпар Айр компаниясе башкаларның ике мәктәбен шефлык калган. Бүген 35-нче лицей укучылары янына Россия геройлары, илнең танылган ашучылары килде. Мондагы шартлар элеккеге ашучыларның төшенә дә кермәгән, биредә хәтта аэрокосмик белем бирү үзәге дә бар. Анда барган Фәрүзә Мәҗитова да һөнәргә кызыгып кайтты. Вам было тяжело работать летчиками-испытателями? Кешкене ашучыларының кызыксынуы шиксез. Россия геройларына сұраулар яудығына. Ғасыр ашучылары Александр Крутов, Венер Мехамедгәрәев, Марат Алыков балаларға күпме-күпне иңләүләрендә ул шақтағы шартлар турында да сөйләде. Вот когда я учился в школе, у нас, к сожалению, такой возможности не было. Югарыга менер өчен югары мөмкинлекләр. Лицейдә укучы егет-кызлар 14 яшьтән менә шулай самолет белән идарә итәргә өйрәнә. Үкне алар бер генә иңләмәгән. Около 100 вылетов. Ну, это 12 часов полета где-то. Кызларга летчик булырга ничек ярамый? Ярый, мин летчик булырга телим. Хава киңлекләрен монда укучы балалар на шундый тренажерларда иңли. Бу Як-52 легендар совет самолетының виртуальләштерелгән варианты. Монда очкыч кенәфие, кирәкле барлык педальләр дә бар. Хавада ясылачак текә хәрәкәтләрне баштан җирдә монда утырып өйрәнү мөһим. Шортларны Россия геройлары да югары бәяли. Здесь дают возможность детям познакомиться с авиацией. Монда балаларны кызыксындыралар, авиация белән таныштыралар. Әгәр дә ошатса, яшьләр шушы юнәлешне сөйләп алып очучы була ала. Мондый шартлар булганда очучы булырга теләүчеләр күп булыр дип уйлыйм. Балаларга кечкенәдән үк очучы һөнәрен үзләштерергә Тулпар Air компаниясе ярдәм итә. Улар Казанның 2 лицейын шефлыкка алган. Безгә инженерлар да кирәк, безгә летчиклар да кирәк, безгә штурманнар да кирәк, стюардессалар да кирәк. Авиацияда эшли алалар, только аны яраткан кешеләр. Шуңа без тырышабыз балаларны яшьтән кызыксындырырга авиация белән. Нәтиҗәләр дә бар инде. Соңгы 5 елда Казан мәктәпләрен тәмамлаучылар арасында авиация училищесенә укырга баручылар саны арткан. Монда әлеге уку йортының һәм 83-нче номерлы лицейның өлеше зур. Һавага мәхәббәт шушында уяна. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Алар юбилейларын хәйрия концерты оештыра билгеләп үтә. Бер укучыларына булса да ярдәм йөзеннән. Ватаным Татарстан газетасы чыга башлаганга быел 100 ел тулды. Зур датаны филармониядә үзенчәлекле концерт куеп үткәрәләр. Хәйрия чарасыннан кергән акча Биектау районының Дөбияз авылында яшәүче Эльнар Халиуллина Германиядә дәвалауга тотылачак. Ул аварийдан соң инде гәүдәсен тота алмыйм, тамчыдан күл җыела дип бүген Ватаным Татарстан газетасы укучылары Эльнар Халиуллинның әтисенә кулдан килгән кадәр ярдәм күрсәтте. Концерт кына булса, ул ничек тәртиге үзен күңелен үзен күрү шикле генә булыр. Без менә монда бер конкрет бер кешегә ярдәм итәбез дисен дип
Хазыр Камал театрына күшек бүгін берді татарның көрнекле зиялыларынан бірсі Рабит Батулла өзінің 80 яшлік юбилейін белгілеп өтті. Бұл минутларда сәхнеде барушы юбилей кешесін қызметташыбыз Ойзат Шаймардалов та көзетті. Ойзат, театрда нендей мұхит, кімлер келген? Сөз сіңа. Айлы кешегер, шушы минутарда Камал театр сәхнесінде шын бейрам, зал шығырым тулы. Рабит Абай Батулланы 80 яшлық юбилей білен құтларға ижат әхілләрі, ижатташ дұстары сәнғат әхілләрі. Бұл мен анын дистелеген китапларын оқып, тәрбиеленген түрлі буын вәкілләрі, ғады тамашайшылар отырам. Ижат кешесі бик үзінчәлікле барам, әлеге ижат кешесін Рабит Абай Батулланың үз үйкі ұлы, ол Нұрбәк әм Байбулат Батулла алып бара. Жұл уақытта Рабит Абай Батулла бік шаянда, әм шыл уақытта өте жидді де. Оның уникалігі нәрседі, оның түрлі жанрларда, ижат үйтілуі нешік бәйәлейлер. Біз ижат әхірлерінің де бұл ұңайдан Рабит Абай Батулланың ижаты қақында фикірлерін біліштік. Әдегіз бір ғалап қора бұтик. Енді избиті сөз болып баташқа не бір заман патриот деген? Ол шын мәғнәсінде Робит ұлып патриот. Аңа мен әнесе кібік ұзын ғымыр тілейм. Оның түрлі жанрда үшілі өтті. Кісінде болдыра, мұнсында болдыра. Тұтқышмаған жері жоқ, үшілемеген үші жоқ дегенде ебет. Ол бет ең бірінші, мені сәхнаға алып шыққан күшілерінің бірсі. Юғары советқа, дәвләт советіна мені шушындай депутатлар керек емен. Мені шуларға таяным. Ижат кешесі дауам етті. Рабит Абай Батулланы, оның фикірдешілері, ижат әхірлері, сәнғат әхірлері құтлай. Әлеге тәбіріклеу сөздеріне біз ақыршылағыз. Айгүл. Рахмет, Ойзат. Камал театрында біздің хабаршыбыз Ойзат Шаймардан ішіледі. Әйді ТНВ-ға проектінің финалына шығушылар есімлігі белгілі болды. Есіңізге түсіреміз, милли кадрлар әзірлеу мақсатынан Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы үш шығарылыш сынып оқушысын КФУ-ның журналистика жоғары мектебінде өз хисабына оқытшақ. Келешекте біздің каналда шылеу шарты білен. Ижады конкурсының эссе һәм мин кадрда деген турлары тәмамланды. Финалда кімнер ижады күш сынашашақ? Олдағы репортажда. Икінші турға шыққан 27 оқушы өзін кадрда тәқдим етті. Түрлі тауышлар, түрлі езлер, кадрда өзін һәркім өзіншәлікле тұта. Әйе, мен тырыш, қиялый, қойған мақсатларыма ерішішен. Сөйлем үзіліклілігі татар тілін қамил білуі керек. Зәре мұнда критерий жоқ, сөйлем, сөйлем керек енді. Мұны сіз үйретірсіз әлі? Білімді бұларға тиеш, өзім жазатырған үлкесі, сөйлей тұрған үлкесі торында әйбәт білерге тиеш, фикір дей білерге тиеш, фикірлеу сөйлеті жоғары бұларға. Өзінің әлі фикірін мотор етіп, әйді қағызға түсірге, яйса сөйлеп бере білерге тиеш. Өз үйімді радиотапшырлар әзірлеуден башладым, әм телевидение үйінәлішінде дәуам еттім. Оларға оқытасы, әбізге әшілетесі бар, шыңа да ортақлық үзләділер. Мені бұл ұлты финал үшін асайлау, мен ұлдаған жағына жеңіл болып шықмады, шынки оларының ижады ішілерін, ұсыларын оқысында бір түрлі фикір қола. Өз презентацияларын қорағаннан соң ғымымен екінші түрлі фикір туар, шынки телевидение дәшілі ешек күші, ұбіт әлі ана тілді матур боларға тиеш, ұлты шықияқтында келген боларға тиеш, қадырда өзінде тұта білерге тиеш. Таныш болығыз, Лениногорск, Әгіржі, Ознақай, Орша, Оқтаныш районларынан бұл қызлар. Олар финалда, әрбірсі өзінше талантлы. Финалда өзара күш сынаш ашақлар. Сыңынан үшісі сойлап алынашақ. Ут, мотор, камера. Хәзір ең мүхиме шушы сөздерден қорқып қалмасқа. Сойлап алынған алты қатнашушыны хәзір ең қатлаулы сынауларының бірсі күте. Ол жүри алдында интервью алып көрсәту. Ижады имтихан 11 май күні ТНВ каналының мүне шушы зур студиясында өткәріләшек. О каждом из тех, кого мы пригласим для интервью, интервьюға шақырған әрбір кіші тұрында олар интернетте мәғлүмет іздеп табарға, сұраулар әзірлерге тиеш. Боларының мәғлүмет шығанақлары білен үшілі ұсталығын көрсетешек. Интервью алғанда біз оларының ішкі культураларын, әм кішілер білен психологик ілімді орнаштыра білу дәрежесін қорайшақ біз. Кімнен интервью алашақлар, нешеге келерге, бұлар хақында тулырақ хәр қаташушыға да олдан иғлан етілешек. Айгүл Бәдірдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шынды мәғлүмет спорт жаңалықларын менің коллегам Елдар Сафиуллин жеткірер. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл. Яқын күндерде Қазан спорт үзәгіне өрілә. Нендей ярышлар күтілә? Әйе, ертеге біздің Қазанда суға секіру бойынша дүния көлеміндегі ярыш башланы, әкелі сатына башында оқ, енді тэквондо бойынша Европа чемпионаты башланып кетешек. Спортшыларға оңышлар тілеп қалабыз. Бұл һәм башқа яңалықлар турында қысқан рекламадан соң Яңа ғасыр каналында ғана қаламыз. Ә
Радио тапшыруларын бірге әзірлейбіз. Сіз яратқан жырлар, жәһәт хабарлар, бізні сайлаған үшін тыңлаушыға рәхмәт сөзібіз. Бұлғар радиосы. Біз Татарстанда бірінші. Не үшін бәрекәтлі маркасы? Шәңгі ол тәмлі. Шын, натурал. Демәк файдалы. Қиммәтті түгіл. Тәмлі, файдалы, орзанлы бәрекәтлі сүт һәм сүт ризықлары. Һәр кім үшін сайлау бәхете. Мы победили конкурентов. Бери Ниссан по старым ценам. Сигнализация с автозапуском в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Отборный премиум. С морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Доступнее не будет. В автоцентре Марка новый японский Датсун всего за 79 тысяч рублей. Узнайте подробности по телефону 4-5-3-7. Спешите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. 1 июня. Приглашаем на волшебное летнее шоу «Елка-2» в Корстон. Подробности 279-30-79. Без возрастных ограничений. Футбол жанатарларының яраткан футболшысы Гөкденес Қорадене спорт карьерсін түгелләу турында білдірді. Түрік легионері 10 сезон дамында Қозан клубыданын яқылады. Отақлы ярымсақшы 2 тапқыр Россия чемпионатында алтын медаллер Россия кубыға суперкубок яулады. Қорадене сақшы ярымсақшығына түгел хүжімші боларақта нәтижелі шығыш ясады. Ғыммен 38 яшлік футболшы ойын қырында тамашашыларға мауықтырғыш ярыш әйеш футболшыларға үрнек спортшы болды. Синта Суполсы командасы суперкубок яулады. Біздікілер әлгі ұңышқа Волгоградның Спартак командасын жеңгеннен соң ерішті. Бастин хужасы Синтас үшін бұл ойын айрықша жауаплы. Жеңуге қанаттандырып тұрушы тамашашыларыны көптен күтілген ұңыш білен шатландыру. Нәтижеде Синтас 14-12 көрсеткіш білен жеңу яулап, суперкубок білен бөлекленді. Келесі атнада Қазанда тэквондо бойынша Европа чемпионаты баштана. Ең күшті тэквондо салары Қазанға жиыла. 7 май күні Крэш сарайында Европа чемпионаты башланашақ. Ең күштілер арасында Татарстанданың 2 спортшы яқыларға зірлене. Юлия Мёйц жиылма командада 67 килограмм үлчем категориясында шығыш ясайшақ. Бүкіндерді ол Шалы шәһәрінде жиындарда көнігілер өткәрі. Рафаэль Камалов 87 килограмм үлчемде күш сынашуға зірлене. Кубок президента в Греции. Это новый турнир, проводится третий раз. Грецияда президент кубогына 3-ші тапқыр турнир озды. Онда призы орынар яулаушылар Европа чемпионатына үстеме юлламалар алды. Күндәшік бек кішілейді. Қазанда тэквондо бойынша Европа чемпионаты 7-ші майда баштанып, 14-ші майға қадар дәвам етешек. Әліге мен ашынды яңалықылар едек. Дебарғыл үшін рахмет. Исен сау болыңыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Тапшыруның иганәшесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Meister компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Daniel Meister моны шуңа ашырыр. Май айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Daniel Meister, Казан, Станиурам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көне көншуышта. Бүгелмә бауда осына кайда болатлы, температура 15 градус жила. Төне көншуышта түбән камоқтаны шылабуғада болатлы хәм яғым шықсыз. 12 градус. Төне оқта Минзелі әгірже Минзелевскіда сүрәткін болашақ, температура 10 градус. Төне көн батышта орша қоқмара болдашта болатлы яғым түшінлер күтілме, 10 градус жила. Күне күн батырышта бұлғар, бош, үпрәледі ойзу шамбылытлы хауа. Шулай оқи яғын шымсыз. Температура 11 градустан 18 градусыға қадар жылы. Өзекті шестай нұрла тоқсубайда синоптиклар құры күн вағыда еді. Температура 12 градус. Олды күнерді хауа тұрышында нық өзгәрішілер күтірме. Сізді ықтыбарға тоғын бір файдалы мәхілмет. Топшурны иғанашысы Челны Кировис жауаплылығы шекіленген жамғайады. Кировис тракторларына капиталь түзікіләндіру қызметі көрсәді. Кай 700, Кай 701 тракторлары білен оларға запас частілер жетіштіріп сата.
На предприятии «Челны Кировец» полностью переверут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Катаракта? Пора забыть о ней навсегда. Только сейчас лечение катаракты за 37 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 273-17-17. Топ-шурной иронащийся «Третий глаз» шахсы офтальмология клиниксы. Тілеген харкімні тулу диагностику узарға, хэм яңа офтальмологик жихазлар ердемінде деолану итерге шақыра. Козан шахары спортивны 3 адресы бойынша рахим етедес. Бошқалабыз Козанда шулай оқи омышымсыз. 11 градустан 13 градусқа қадар жила. Дүнеоқтан урдайша тізілікті жил. Атмосфера басымы түргіміш боғанасының 760 мм шкелде. Хауның шауыштырма шадымалыға 60%. Жирдің магнит қыратыныш. Әлігі сағатке мінә шулар сізіні хауатырышы білән Альбина Шығапы таныштырды. Исәнлікті көрішейк. Сау болығыз.